Эт нисек хужа тапкан. Борон заманда бер эт булган. Ул үзенә хужа эзләгән. Чөнки уның көн күреше бик авыр икән. Бер вакыт ул башы хуккан якка сыгып киткән дә бер елга буена барып җиткән. Елга буенда бер бүре ултырганын күреп, "Исәнме, бүре?" дигән. Бүре, "Нигә килдең?" дигән. Эт, "Мин үземә хужа эзләп йөрим. Мине үзеңә алсы." дигән. Шуннан бүре буны алган. Хәзер икәүләп киткәндәр. Бара торгас, бүре туктаганда, "Ой, әйдә касайык. Ана, аю килә." дигән. Шуннан эт бүренең куркак икәнен белеп, аю янына барганда, "Мине үзеңә алсы. Мин хужа эзләйм." дигән. Аю уны алган. Булар баралар икән, бара торгас, аю шып туктаган. Туктагас эткә, "Әйдә, касайык. Ана арыслан килә. Безне ашар." дигән. Шуннан эт аюның көсһез, куркак икәнен белгәндә, уны ташлап арыслан менән киткән. Баралар. Бара торгас, бер яланга килеп сыкканнар. Бунда бер кеше йөри икән. Арыслан күреп калган да, "Ана, кеше килә. Безне үлтерер. Әйдә касайык." дигән. Шуннан эт моның да көсһез икәнен белеп, теге кеше янына китте. Килеп җитә лә, "Мине үзеңә алсы." дип ялына. Шуннан кеше этте үзенә ала. Эт хужа табуына шатланып, "Кешенән дә көчлеһе юк икән" дигән. Шул замандан башлап эт кешегә хезмәт итә икән.